Шығарылыш сыйныф оқушыларының бірдәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре уку йортларына абитуриентларны кабул итүнең үзенчәлекләрен инде. Пандемия шартларында җәйге лагерьләрдә балаларның ялы ничек оештырылган? Татарстан радиосының турыдан-туры эфиры кунагы Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин әлеге мәсьәләләр, шулай ук мәгариф учреждениеләрен яңа уку елына әзерләү, кесә телефоннарыннан файдалану кагыйдәләре, иминлекне тәэмин итү буенча алдагы бурычлар турында сөйләде. Радио тыңлаучыларның балаларны туган телдә укыту, милли мәктәпләр, балалар бакчалары ачуга бәйле сорауларга җавап бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Илсур Гәрәевич, хәерле иртә. Хәерле иртә, исәнмесез? Бердәм һәм гомуми дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре нинди? Быелгысы уку елының нәтиҗәләрен без хәзерге вакытта гел масса күләм мәгълүмат чараларында халыкка җиткерәбез. Бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре яхшы дип әйтергә кирәк, чөнки иң төп фәннәрдән, рус теленнән, математикадан, башка фәннәрдән безнең нәтиҗәләр былтырга караганда югарырак. Рус теле буенча, математика буенча нәтиҗәләр безнең Мәскәү һәм Санкт-Петербург шәһәрләренә караганда югары. Бу инде официаль мәгълүматлар буенча, чаралар буенча әйтеп үтәм. Рус теле буенча Санкт-Петербургтан югары, Мәскәүдән әзрәк түбәнрәк. Шуңа күрә безнең быелгысы уку елында пандемия шартларында алып барылган имтихан нәтиҗәләре ул безне сөендерә. Ләкин без үзебезнең булган кимчелекләрне, имтихан биргән вакытта булган борчуларны бик аңлыйбыз һәм укытучылар коллективы белән, мәктәп җитәкчеләре белән, район мәгариф идарәләре белән берлектә алга таба бу кимчелекләрне бетерү һәм 2021-2022 уку елларында балалар өчен шартлар тудыру һәм дәүләт имтиханнарын биргән вакытта кимчелекләр булмасын өстендә эшне алып барабыз. Уку йортларында абитуриентларны кабул итү үзенчәлекләре нәрсәдә? Югары уку йортларына керү мөмкинлекләре әлбәттә быел башка төрлерәк. Безнең 20 меңнән артык урын бирелде. Иң беренче чиратта бу безнең педагогик кадрлар хәзерләүгә игътибар юнәлдерелә. Чөнки хәзерге вакытта башлангыч сыйныф укытучылары, математика, физика, химия һәм башка фән укытучылары җитеп бетми, монсада бар. Аннан соң яңадан врачларга, табибларга өстәмә урыннар бирелде. Инженерлар әзерләү буенча бу 20 меңнән артык бюджет урыннарын матур итеп куллану ул безнең үзебездән тора. Ни өчен дигәндә, шундый сорау бирәләр. Мәсәлән, безнең 16 меңнән артык быел 11нче сыйныфны бетерде, бюджет урыннары 20 меңнән артык. Беренчедән, безнең 17 меңгә якын бала бетерә барлык урта һөнәри уку йортларын. Икенчедән, узган ел укырга керә алмаган, төрле сәбәпләр аркасында югары уку йортларына бармаган кешеләр саны бар. Аннан соң чит регионнардан килгән абитуриентлар бар, чит илләрдән килгән абитуриентлар, шуңа күрә бюджет урыннары бернинди артык урын булмаячак. Конкурс гадәттәгечә ул зур, төрле фәннәр буенча, төрле белгечләр буенча конкурсның саны инде ул шуңа бәйле. Ә менә пандемия шартларында балаларның ялы ничек оештырылды? Балаларның җәйге яллары ул әлбәттә айрым программа буенча алып барыла. Программа бик кызык. Менә безнең мәгариф системасы буенча 5 меңнән артык бала ял итәргә тиеш. Июнь аенда безнең инде 800дән артык мәктәп яны лагерьларында барлыгы 55 меңнән артык бала ял итте. Хәзерге вакытта безнең 22, менә икенче сменада 22 мәктәп яны лагерьлары эшли. Бу 7 безнең 7 районда оештырылган. Аннан соң хезмәт лагерьлары эшләде. Гомумән алганда төрле лагерьларда республикада шартлар тудырылган. Беренчедән президент программасы буенча күп лагерьларда ремонт эше алып барылды. Балаларның иң мөһиме да балалар өчен шартлар тудырылган һәм бу лагерьларда мәктәп яны лагерьларымы ул, яисә шәһәр читендә урнашкан лагерьлармы, аларның барысында да пандемия шартларында шушы Роспотребнадзорның таләпләрен үтәү, беренчедән, аннан соң саклык чаралары күрү, аларның сәламәтлегенә юнәлдергән чараларны бик яхшы итеп вакытында үтәү каралган. Мәгариф учреждениеләрен яңа уку елына әзерләү ничек бара?
барлыгы 213 объектта безнең ремонт эшләре алып барыла. Аннан соң мәктәпләрдә менә шушы ашханәләрдә ремонт эшләре алып барыла 198 мәктәптә. Иң мөһиме, аларда ремонт белән яңадан җиһазлар кайтарыла. Аннан соң һөнәри, урта һөнәри белем учреждениеларында 43 ресурс үзәк эшләп килә. Аларның 9-ында безнең яңадан өстәмә эш алып барыла. Ремонт буенча 5 тулай торакта ремонт эш алып барыла. Гомумән алганда, мәгариф системасы киләсе уку елына үзенең объектларын матур итеп әзерләү, вакытында тапшыру һәм балаларны, студентларны яңа уку елында җиһазландырылган, чиста, әзер уку йортларында кабул итәргә хәзерге вакытта шушы юнәлештә эш алып барыла. Илсур Кәрәевич, 75-нче гимназиядә төзекләндерү эшләренә дә тукталсагыз иде. 75-нче гимназиядә хәзерге вакытта ремонт эшләре алып барыла. Без 1 сентябрьдә балаларны бу мәктәптә, бу гимназиядә кабул итәргә тиешбез. Анда безнең бассейн төзелә. Бу бассейнның төзелеше, ремонт эшләренең алып барылышы ул безнең президент тарафында шәхсән тотыла контрольдә. Иң мөһиме, төзелешләре үзләре бер юнәлештә алып барыла. Менә президентыбызның карары белән ул әйткән йөкләмәләр буенча бу мәктәп балалары безнең лагерьларда ял итәләр. Беренче смена ял итеп кайтты инде Анапа шәһәрендә. Икенчесе хәзер, икенче смена 9-нчы, 11-нче сыйныфларның балалары буенча югары уку йортларына керү. 9-дан соң һөнәри, урта һөнәри уку йортларына керү буенча без эшне алып барабыз. Бу юнәлештә безнең ректорлар, республикабызның ректорлары, аннан соң чит регионнарда керергә теләгән балалар бар, аларның ректорлары, үзебезнең һөнәри белем бирү учреждениеләренең директорлары бу балаларның хәләтен аңлыйлар һәм ярдәм итәргә тырышалар. Укытучының абруен күтәрү юлларын нәрсәләрдә күрәсез? Укытучы бит инде ул һәр вакытта балалар белән бергә, һәр вакытта кеше алдында. Укытучының хәләте бит ул класска кергәч кенә барлыкка килә торган хәләт түгел. Ул бит дәрескә хәзерләнә. Ул бит үз фәнен белергә тиеш. Аңа әйбәтләп әзерләнергә вакыт кирәк. Төнсез йокылар, йокысыз төннәр, кичерешләр, һәр бала өчен борчылу, әтиләр белән эшләү. Менә шул вакытта гына без әйтә алабыз, чыннан да бу чын мәгънәсендә бу укытучы дип. Шуңа күрә безнең тарафтан укытучыга булган мөхтәрәм, игътибарлык, ихтирамлык, укытучы булган мөнәсәбәт һәм аңа хөрмәт артырга тиеш. Бу хөрмәтне арттыру өстендә без барыбыз бергә эшләргә тиешбез. Әти-әниләр, балалар, җәмәгатьчелек, масса күләм мәгълүмат чаралары. Шул вакытта гына без әйтә алабыз. Чын мәгънәсендә укытучыны шундый биеклеккә күтәргәндә генә җәмгыять үзгәрә. Илсур Кәрәевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, студиябезнең кунагы Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин булды.